Чуаш мәнҗесендә яшәүче Светлана Фомина да шундый фикердә. 6-нчы дистәне ваклап килүче ханым 21 суты бакчасында яшелчәнең берничә төрен үстерә. Шуларны ярминкәләрдә сата. Дополнительный доход к моей пенсии. Менә кәбестә утыртмый икән, Светлана Петровна ярминкәдә аны янәшәдә генә товар тәкъдим итүче Владимир Максимовтан сатып алды. Мөмкинлектән файдаланып, кәбестә үстерү серләре белән дә уртаклаштылар. Это сорта такие неприхотливые. Они сами растут, поливают, да это. Они не как наши, они 90% это где-то выход это получает продукции. Гөлшат Шәйдуллина да авыл җирендә үстерелгән товар алу яклы. Шуңа да ярминкәләрнең берсендә калдырмый. Кирәк нәрсәмне барысын да алам. Менә сөт алдым, каймак алдым. Хәзер кәбест алам әле. Бикүле авыл җирлегендә 325 шәхси ярдәмче хуҗалык исәпләнә. 670 баш мөгезле эретерлек, шул исәптән 217 савым сыеры асрала. Бикүлеләр үзләре җитештерген продукцияне реализацияләү өчен ярминкә иң зур мөмкинлек дип саныйлар. Җирлек җитәкчелеге авылда бизнесны үстерү яклы. Хәзер бит инде авылда да шәһәрдән ким яшәп була дигән алар шундый фикердә. Алар белән дәүләт программалары турында таныштырабыз. Алар белән аерым эшлибез. Җирләр рәсмиләштерү буенча да нинди дәүләттән килә торган субсидиялар, дәүләт программалары турында алар белән актив. Бәйрәм ярминкәсе бу юлы да бай булды. Нурлатларның бәйрәм өстәленә киң ассортиментта ит, сөт, балык продукциясе тәкъдим ителде. Терлек кашкырт өчен азык та җитәрлек иде.